TV. Исәнмесез, Эмиль? Исәнмесез. Сіз бүгін сыр болып қалсын тапшырығында қонақта. Біздің тапшырыны қораған болсағыз білесіздер, интервью форматында бара, мен сізге сұраулар берем, һәм сіз меңа бір нәрсәнді сыр етіп қалдырмай жауап беруге тиешсіз. Ярар, Алла берсін. Тырышырмын. Нешік хәлләрегез деп сұраймын енді бірінші сұрау, бүгінгі күнде нәрсе белән мәшғүлсіз? Хәлләр әйбәт, Аллаға шүкір. Бүгінгі күнде енді біздің бүтін шұғылыбыз шул, біз театрда күні-түні. Менә инде хәзер озакламый сезонны ябырга әзерләнәбез. Бик гастрольләр күп булды быел. Булмаган җиребез булмады, бармаган җиребез калмады. Шуңа күрә без инде шул һаман театр белән җинләнгән кеше ул инде театрда көне-төне. Шуңа күрә барысы да Аллаға шөкер, эшлибез, хезмәт итәбез. Менә шул. Хәле минем сұрыйсым килә, синең иң яратып уйнаган ролең. Иң яратып уйнаган ролем. Булай дип әйтик, теге иң яраткан рольләр ул минем иң беренче рольләрем. Менә мин беренче минем зур ролем ул минем менә Рукайли Зайдулланың Үлеп яратты пьесасында. Илгиз Зәйнев куйды ул спектакльне, режиссер Илгиз Зәйнев. Мен дә НКВДшникны уйныйдым, Корбанов исемле НКВДшникны. Бу инде тарихтадан да кеше булган. НКВДшник ул үзенең инде явызлыгы белән теге дан алып тора безнең тарихыбызда. Менә шул. Шулай да сиңа уңайлы рольләрнеме яисә тискәре рольләрне башкару уңайлы? Күңел халәтеңә кайсы якынрак? Мин үзем теге күбрәк тискәре рольләр яратам, чөнки тискәре рольнең, тискәре персонажның уңай якларын эзләргә яратам. Ул бит инде гомумән кызык әйбер, менә персонажмы, адәм баласымы, ул бит инде дөньяга теге гөнаһлы булып тумый, чиста булып туа, гөнаһсыз бәндә булып туа. Һәм инде менә кеше ни өчен нинди йогынтылар булырга тиеш, кешегә нинди йогынтылар ясарга тиеш? Тирә-якмы, тормышмы, язмышмы, менә кеше үзгәрсен өчен, явызлансын өчен мәсәлән. Синең хыялыңдагы роль нинди роль? Хыялымдагы роль? Уйналдымы әле юк? Хәзер инде мин теге алай дип әйтә алмыйм, теге бәлки шәкерт студент булган чагымда, теге күп кенә театральныйда укыган шәкертләр, студентлар алар хыялланадыр. Менә мин Гамлетны, Ромеоны уйнарым дип әйтмә. Инде зурлар турында уйлыйлар. Ләкин эшли башлагач, күпмедер вакыт үткәч, менә минем хәзер бәлки шундый дәрәҗәгә җиткәнмендер. Минем инде хәзер яхшы әсәрдә яхшы режиссер белән эшлисем килә. Иң мөһиме шул, әсәр яхшы булсын, һәм инде режиссер талантлы булсын. Менә ул бәхет актер өчен. Роль нинди генә булмасын, хәзер ул турыда мин уйламыйм. Нинди генә роль бирелмәсен, теге профессиональ артист буларак мин даны башкарып чыгарга тиеш. Менә ул максат шул. Бүтәнчә мөмкин түгел. Әйтәләр бит теге не бывает маленьких ролей дип. Шуңа күрә иң мөһиме эшләргә материал булсын. Интервьюга әзерләнер алдыннан коллегаларым белән сөйләштем, һәм инде менә Эмиль турында миңа бераз сөйләгез әле дигәч, алар әйттеләр, безнең Эмиль артык итәгатьле. Хәтта ул кайбер рольләреннән дә баш тартканы булды. Яшьрәкләр уйнасын дип аларга юл биреп. Ал әйткәнем булды, мин менә Илгиз Зәйневның пьесасы буенча Фәрит Бикчәнтәев постановкасы ул бүгенге көндә дә бара, ул спектакль Бабайлар чуагы дип атала. Ул спектакльдә мин Нәфисә Хәйруллина белән 16 яшьлек яшүсмерләрне уйныйбыз. Вакыт бара, мин теге киңәям, олыгаям. Шуңа күрә уңайсыз була башлады миңа. Мәйтәм, яшьләр уйнасын, миңа хәзер уңайсыз. 16 яшьлек яшүсмерне уйнавы. Мәйтәм, хәзер инде мәйтәм, җилкәм киңәйде. Әтиемнең камзулына сыймый башладым, мәйтәм, шуңа күрә. Мәйтәм, яшьләр уйнасын. Менә аны, минемчә, аны тойырга кирәк, бу ничектер белергә кирәк. Әгәр дә яшең чыга икән, теге нәфсиләнеп рольгә тотынып ятырга кирәкми. Менә Эмиль артык итәгатьле булуың сиңа ничектер комачауламыймы? Миңа калса сәнгать дөньясына барыбер әрсезрәк булырга кирәк. Артык итәгатьле дип төрле чаклар була инде. Кызып киткән чаклар да була. Синең өчен начар кеше юк барыбер. Мин кешегә теге һәр вакытта ничектер мин шул өйдә дә шулай тәрбияләделәр, теге мактанып нитеп
кылтайып отыру түгел, мен һәр вакытта минем төрле чакларым була. Усаланган чакларым да була, кызып киткән чакларым да була. Ләкин һәр вакытта кеше белән итәгатьле булырга тырышам. Мин шунда эшли алмасам нәрсә инде ул? Шулай бит. Иҗат темасын дәвам итеп, режиссер буларак үзеңне сынап карыйсың килмиме? Ялгышмасам, син Камал театрына режиссер буларак килгәнсең. Бу ничек булды? Мин инде Казан театр училищесында укыган идем, 3нче курска кадәр укыдым. Шуннан соң инде Фәрит Бикчәнтәев курсы җыя дигәч, актерлык, режиссерлык курсы җыя дигәч, мин инде шунда кирип карарга уйладым. Килдем, Фәрит Бикчәнтәев миңа әйтте, театральный училищены ташла диде. Монда кил диде. Режиссерлык факультетына алам сине диде. Синдә актерлык осталыгың бар диде, нәрсәгә сиңа икенче тапкыр актерлык буенча укырга диде, әйдә режиссерлыкка укып кара диде. Менә шул Фәрит абый бик тырышты инде мине режиссер итәргә. Ләкин менә ничек алай килеп чыккандыр. Мин беренче дипломный спектакльне куйдым. Театрда, Галәскәр Камал театрында мен Шәриф Хусейновның Зөбәйдә адәм баласы дигән спектакльне куйган идем. Шуннан соң ничектер шулай килеп чыкты, мин күп уйный башладым, миңа рольләр бирә башладылар. Мин уйлаган идем, менә бәлки күпмедер вакыттан соң кайтырмын дигән идем режиссерлыкка, ләкин хәзер мин ул ялгышы булгандыр бәлки, менә үз вакытына туктап калу. Чөнки ничектер менә практика тәҗрибә җыеп, хәзер инде бер җыгылып төшеп теге шәлпәрәмә килеп, бер күтәрелеп яңадан эшли башласам, мин инде бөтенсен дә белгән булыр идем, мин инде тәҗрибәм булыр иде. Менә ул юлны үтәргә кирәк булгандыр миңа дип уйлыйм мин. Хәзер инде әлбәттә әзрәк шүрлим, куркыта, теге нәрсәдән башларга белмисең кебек, нәрсә эшләрсең, нишләрсең кебек, теге эшли алырсың микән дигән уйлар килә. Шуңа күрә әзрәк куркыта, ләкин алдагысын әйтеп булмый. Менә бәлки мин ничектер, бәлки килеп чыгар, бәлки спектакль куя башлармын алга таба. Ләкин менә мин бер спектакльне эшләдем дә туктадым. Миңа калса, менә режиссерлык белән шөгыльләнер өчен әлбәттә талант кирәк бөтен нәрсәгә. Менә гадәттә актерлар акча булмавына зарлана, эш хакы тиешенчә булмавына. Акча булмаганы без бөтен зарланабыз инде. Акча күпме булса да җитмәй. Әлбәттә инде табибларда, врачларда, укытучыларда, театрда, бюджетникларда акча буламы ни ул? Юк инде әлбәттә. Ләкин булганына шөкер. Тагы нәрсә дип әйтәсем килә? Тик тормасаң, көтеп ятмасаң, инде авызыңны ачып, менә нәрсәдер эшләсәң, яшәп була. Менә театрдан башка берәр шөгылең бармы? Театрдан башка теге сез доход китерә торган дисезме? Керемле. Керемле. Без инде хәзер бит инде бөтенебездә кемдер туйлар алып бара, юбилейлар, туйлар алып баралар. Мин инде менә пародия белән шөгыльләнәм, банкетларда шулай иттереп йөрим. Төрле оешмалар чакыралар, кичәләрдә менә шулай иттереп йөргә туры килә инде. Ул пародия жанры синең күңелеңә, күңел халәтеңә якын әйберме? Пародия жанры якындыр, чөнки мин менә исемә төшерәм, классташларым да, сыйныфташларым да әйтәләр, син укыганда ук бит инде теге укытучыларга ничектер пародиялар ясыйдыр инде дип әйтәләр. Хәтта хәтерлим, без теге двухэтажка инде ул вакытта, 2 этажлы хрущевкаларда яшидек. Ул вакытта бик аралашып яшидек күршеләр белән. Шаугыр килеп торадыр ул йортлар инде. Менә мин теге фатирдан фатирга йөридем. Өйгә чыкканнан соң теге күршеләремне күрсәтәм әнигә. Әни әйтәдер, улым кеше булырга ярамыйдыр дип әйтәдер. Менә шул истә калган. Улым кеше булып күрсәтергә, кеше булып калырга ярамый дип әйтәдер. Күрәсең булгандыр инде ул вакытта ук. Мин укытучыларым булып сөйләшеп күрсәтәдер теге классташларыма, сыйныфташларыма. Булгандыр инде, якындыр ул миңа бик авыр бирелә дип әйтмәс идем. Ләкин мин шуны да әйтәсем килә, мин бит теге төп-төгәл эшләмим бары пародияны. Менә мин күзәтәм, мин белән теге бик яхшы күрсәткән теге артистларның пародияны. Менә шаган инде бик. Ләкин мин үзем алай булдыра алмыймдыр. Ләкин эшләгән кадәр эшлим инде, менә чакыралар, эшләле күрсәтәләр диләр. Кешеләргә шу икән, аларга ниндидер бер
йөзләренә елмаю китерә икән, ничектер күңелләрен күтәрә икән, миңа да файдасы тия икән. Мин моның белән шөгыльләнәм инде менә. Ул үзенә бер аерым жанр инде. Ләкин бу театрдан аерым менә. Театр ул аерым бер дөнья, бу пародия жанры минем өчен үзе бер дөнья. Яларын барыбер аерам. Гомумән эстрадага карашың нинди һәм син концертларга йөрисеңме? Йөргә тырышам вакыт булганда. Эстрадага жанр нинди? Әлбәттә инде күңелемә хуш килгән ниндидер. Бүгенге көн эстрадасы ул бик үзенчәлекле һәм кызыклы. Алай дип уйласаң, хәзер бүтән җирдә бик үзенчәлекле һәм кызыклы. Кайга да барып тотынма. Бүтән җирдә шул хәл. Нәрсә дип әйтәсем килә? Иҗат бит ул шундый нәрсә, Әгәр дә кеше шуның өчен туган икән, әгәр дә ул талантлы икән, әгәр дә ул хезмәт итә икән, әгәр дә ул шуның өчен яратылган икән, ул шул эшенә тугры булып эшләп кала һәм ул кешенең күңелендә дә кала. Күбесенең югалачак, ул иләк аша үтәчәк барсы да. Эстраданың хәзер менә шундый чор килер, бүтән чор, моңа кадәр булган башка чор. Бүгенге көн эстрадасы ул нинди булырга тиеш бүгенге көндә, ул шундый. Бүгенге гомумән дөньяда да менә ул ничектер бүгенге дөньяга бөтенсә гармонична гына ята. Шуңа күрә бүген дөнья нинди, безнең бөтен нәрсәбез дә шундый. Ул шулай булырга тиеш. Менә шул. Әлбәттә без үзебез сайлап алабыз, менә үзебез сайлап алабыз, күңелебезгә нәрсә якын, нәрсә хуш килә, без шуны сайлыйбыз. Минем дә яраткан җырчыларым бар. Мәсәлән, менә бүгенге көндә Филүс Кахировларны яратам. Шулай бит. Филүс Кахиров, Раяз Фасыйхов. Инде теге өлкәнрәк буыннарын әйтеп тә тормыйм, алар инде легендар бөтенсендә, алар турында әйтеп торасы юк. Ләкин мин кайбер кешенең менә хезмәтеннән сокланам. Менә мин карыйм, мин кешенең эшләгәнен күрәм, Менә нишләптер мин хезмәтен эшләгәнен күргәч, мин күп нәрсәгә игътибар итми башлыйм. Аның шул хезмәте беренче планга чыга да, ул кеше миңа теге күңелемә хуш килә башлый. Шата башлыйм, соклана башлыйм аның белән. Шуңа күрә төрлесе бар. Ләкин без үзебез сайлыйбыз бит, нәрсә тыңларга, нәрсә карарга. Менә бүгенге көндә дөресеннәге телевизорны гомумән карап булмый. Һәр телевизордан башка тыныч, рәхәт. Андагы теге җин тузга язмаган шунда хәзер бер каналны ачасың, бүтән каналны ачып куяр, анда да шул хәл. Карарлык әйбер калмады. Телевизордан шул тәрәзәдән генә тасы инде. Менә шул. Шулай да ТВ каналында күңеллерәк дип. Шулай да ТВ каналы бик күңелле. Мин карыйм, тәмле көрәшне, мин ачам, теге кызыксынам, чөнки бүгенге көн белән бүгенге нәрсә бара дөньяда, нинди хәлләр белән бөтенсен белән кызыксынып барырга тырышам. Эстрадада хәлләр ничек микән дип карыйм, яңалыклар карыйм. Театр дөньясында ничек мин кызыксынырга тырышам, чөнки яндан башка булмый. Бүген безнең нәрсә бар, ул шул бар. Без шуның белән эш итәргә тиеш, без шуның белән яшәргә тиеш, безгә хыянәт итмәскә тиеш. Шуңа күрә һәр нәрсә үз вакыты белән үз урынында. Менә мин артка калмаска тиеш, мин барыбер карап барырга белергә тиеш. Ләкин менә бүгенге эстраданы, бүген күп кенә нәрсәне без үзебез аны бар иттек. Шулай бит. Бу бөтенсә безнең продукт. Димәк, без аңа лаеклы. Менә шул. Эмиль, ни өчен син социаль шелтәләрдә юк? Социаль шелтәләрдә миңа кирәк дип тапмыймдыр бәлки, үзем өчен. Миңа булай тынычрак. Хәзер җинем симей һәр бүтән кеше телефонда. Ул мине көннән-көн теге күбрәк нитә башлый. Теге ачуымны чыгара кеше һәр гомумән телефонда. Менә бергә утырганда да, кайдыр очрашканда да кеше телефонга кереп китә дә, шуннан чыкмый. Бетте, югалды, кереп китте. Менә шуны күргәч,
аралашасы килә башлый теге менә. Телефон, аннары мин менә ачармын да ул социаль челтәрне үземә булдырырмын да, мин дә шулай кирип китәрмен дип куркам. Чөнки мин мавыгам, мин дә миңа ул ниндидер менә мен кирәк дип тапмыйм, шуңа күрә. Бу бәлки шәхси тормышыңны пәрдә артында калдыру өчендер. Шәхси тормыш, менә мин ничектер эшләр өчен үземне күрсәтер өчен минем сәхнәм бар. Калганым анда минем кайда йөргәннәрем, нәрсә кигәннәрем. Менә без урамга чыгарга әзерләнәбез. Менә без урамга чыктык. Менә без кирип киләбез. Менә без кирдек, менә без чишендек. Шәп бит, сез дә шулай итегез. Ну, минем анда Инстаграмгамы, кайда да булса минем чыгарлык материалым юк. Мин анда мактанырлык әйберләрем юк. Белмим, минем карашым шундый. Ул миңа мин кирәк дип тапмыймдыр инде. Кемгәдер кирәк икән, ул аны эшләйме, үзенә нидер рәхәт таба, шуннан бәлки буш вакытын үткәрергә, бәлки ял итәдер кеше. Мин бер сүздә әйтәсем килми, ләкин менә минем мөнәсәбәтем шундый, миңа кирәкмидер инде ул. Менә кирәк булмагач, мин аны ачмыйм теге. Аннары сәхнә бар. Менә сәхнәдә эшләргә кирәк, күрсәтергә кирәк. Хезмәт итәргә кирәк, тырышырга кирәк. Шулай да менә син бит сәхнәгә чыгып, тормыш иптәшең турында безгә сөйләмисең. Без тамашачыларга шунысы кызык менә. Эмилнең хатыны кем икән, кайда эшли? Сөйлим мин, журналистларга да сөйлим. Журналистларга да сөйлим. Мин булай теге яшермим бер нәрсәмне дә. Ләкин бәлки анысы да бардыр. Бәлки минем нәрсәдер күрсәтеп бетерәсем килмидер. Мин белмим. Дөресен әйткәндә, минем яшерлек әйберем дә юк. Шуңа күрә кирәк дип тапмагач социаль челтәрләрдә юктыр инде. Булай яшерлек нәрсәм юк. Җәкене. Минем тормышымда яңа этап башланды. Мин гаилә корып җибәрдем. Менә шул бүгенге көндә матур гына яшәп ятабыз. Тормыш иптәшем дип әйтмим, хатыным дип әйтим. Хатыным табиб, Илсияр, ул шифаханәдә эшли, мин театрда. Матур гына яшәп ятабыз, менә шулай итеп. Бер-беребезне табыштык, шулай насыйп булгандыр. Менә шул. Барсы да Аллага шөкер. Димәк, бу беренче караштан мәхәббәт булды инде. Бу ничек булды? Динә Закирова, безнең уртак дустыбыз, Динә Закирова, Илнур Закиров. Безнең театрда эшли. Динә Закирова инде безнең скрипач, безнең артисткабыз, барыбыз да белә. 30 яшь тулгач, бөтенсенең минем теге күзле башлы итәсе килә башлады. Өйләндерәсе килә башладылар бөтенсенең дә. Шуңа күрә миңа бөтенсе кәләш эзли башладылар. Шунда инде Динә Закирова кайдадыр эшләгән дә, бер кыз бала белән танышкан, шуның фотосын миңа җибәрде. Мин әйтәм, юк, мин булай танышып йөрмим. Мин булай танышмыйм, әйтәм, кеше аркылы, әйтәм. Миңа әйтәм, теге ни булсын? Табигырак булсын, әйтәм, бу күзгә күз кеше очрашып, ничектер шулай булсын дип. Бу миңа бу фотоны җибәрде, мин бу фотоны карадым, әйтәм, юк, Динә, мин булай, әйтәм, булай танышып йөрмим инде, әйтәм, килешми дә, әйтәм, кирәк түгел, әйтәм. Ни? Булай булырга тиеш түгел ул дип инде. Илсиярның үзем теге исемен белеп калдым, кыяфәтен шатып калдым инде. Шуннан соң ничектер урамда барганда, менә Тукай һәйкәле астында светофорда килеп бастым да, күпмедер вакыт үтте, 1-2 ай вакыт үткәндер. Шунда бер кыз бала басып тора, икебез дә теге күзлектән, кара күзлектән. Шуннан соң юл аркылы чыгабыз светофорга, шунда юл аркылы чыктык да, әйтәм, минем моны каядыр күргәнем бар. Әйтәм, каядыр күргәнем бар. Шулай әз генә барганнан соң әйтәм, гомердә алай эшләгәнем юк. Әйтәм, кычкырып куйм әле. Илсияр дип кычкырдым да, үзем башымны икенче якка бордым теге. Әйтәм, бәлки Илсияр түгелдер. Әйтәм, бәлки алгышканмындыр. Шулай башымны бордым да, әйтәм, кемдер дәште миңа. Әү дигән тавыш ишетелде. Шуннан соң әйтәм, бу Илсияр булып чыкты. Шуннан соң сөйләшеп киттек. Шунда Тукай һәйкәл астында таныштык. Светофор яшел утын кабызды. Шул яшел утын кабызганнан соң без инде менә хәзер
шул юл буйлап икәүләшеп җитәкләшеп барабыз менә. Менә шулай булды безнең танышулар. Беренче карашта мәхәббәт булды димәк. Шулайдыр дип уйлыйм. Мине шаттыманы. Мен шаттым, ләкин миңа танышасым килмәде. Ләкин язмыш менә. Мин теге кеше таныштырып танышмадым. Үзебезгә танышырга насыйп булды урамда. Күрешеп, менә шулай насыйп булган инде. Менә шул. Һәм менә шулай матур гына яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Барысы да әйбәт. Әлегә гаиләгез ишәергә тормыймы? Әлегә Алла бирсә, Аллаһ Тәгаләдән тора барсы да. Алла бирсә, барсы да булыр, көтәбез, Алла бирсә. Инде көтәсез. Инде түгел, ләкин сез барсын да ничек дип аталар тапшырыбыз безнең Сер булып калмасын дип. Шуңа күрә мин сезгә дөресен җавап бирергә тиеш. Әлегә көтмибез, ләкин барсы да планда, барсы да Аллаһ Тәгаләдән тора, име? Туу, бу дөньядан китү, никах ул Аллаһ Тәгаләдән тора торган әйберләр. Кайчан насыйп булгач, шунда Алла бирсә, без бу сөенечле хәбәрне белербез инде, сөенербез, шатланырбыз, Алла бирсә, менә шул. Озак өйләнми йөрүең ул синең таләпчән булуың белән бәйлеме? Белмим шул, таләпчән булу белән дип кенә әйтеп булмый. Укырга туры килде, име, башта театральное училище, аннан соң университет. Аннан соң без менә бит гел театрдан чыкмыйча укыдык, эшләдек. Көне-төне без театрда булдык. Аның белән дә бәйледер, ләкин алай дип кенә әйтәсем килми, язмыштыр инде, кемгә кайчан насыйп булгандыр, име. Кай вакытта бит өйдән чыкмыйча утыручылар да име өйләнә, теге кияүгә чыга, сизми дә каласың. Кемдер 19 яшьтән, кемдер менә 30 яшьтән. Минем әти дә соң өйләнгән кеше, безнең нәселебездә бар микән соң инде ул. Кайчан насыйп булган, шунда булган инде ул. Илсиярның нинди сыйфатлары сине әсир итте? Нинди сыйфатлары? Белмим, Илсияр белән без сөйләшмәсәк тә рәхәт безгә, бергә. Тик кенә утырсак та. Карашларыбыз безнең бер, име, күп кенә нәрсәләргә. Карашларыбыз бер, ничектер, хыялларыбыз бер дип әйтимме. Хыяллар, карашлар. Ничектер бер-берең белән теге тыныша алгансы да кирәк бит әле. Бер-береңә ничектер. Хәтта ниндидер туганлык хисе дә бар име. Ниндидер туганлык хисе бар иде. Без очраша башлаганда ук. Менә шул, менә мин аны бөтенсендә тойдым. Ниндидер күп кенә нәрсәләрне без инде үземә күрә, ул мине тикшергәндер, мин тикшерәм, ниндидер теге сөйләшеп утырулардан соң инде. Карашларыбыз бер булгач күп кенә нәрсәләргә, шуннан соң шулай барсы да менә шулай иттереп бәйләнеп китте дә инде. Гаилә корып җибәрдек. Сез танышканчыга кадәр Илсияр сезнең актер икәнегезне белгәнме? Менә анысы да бар. Ул минем белән бер генә спектакль караган, анда да хәтерләми мине. Миңа ул ягы да ошады. Мәйтәм, бик әйбәт димәк, кеше менә мине үземнән генә күрә. Мәйтәм, үзем белән генә, минем белән генә сөйләшә, минем янында, Эмиль янында теге, ниндидер персонаж янында түгел, ниндидер уйнаган роль янында түгел, теге ансы да инде, менә ансы да әйбәт булды минем өчен дип уйлыйм мин. Менә шул миңа тагы да яхшырак дидем мин, белмәгәч, яхшылап белмәгәч теге бер спектакль карап, анда да хәтерләмәгәч, мәйтәм, тагы да әйбәт, бик әйбәт. Фанаткаларың әле дә йөдәтәме? Фанаткалар дип инде мин ничектер яратмыйм мин ул сүзне, теге фанаткалар дип. Юк, безгә билгеле, спектакль биткәненә кадәр. Юк, мин элек тә йөдәтмиләр иде. Йөдәтү инде ул теге бигрәк. Ул кадәр нәрсәдер булмады. Бик тыныч, Аллага шөкер. Бик тыныч барсы да, беркем йөдәтми дә. Менә очрашуларга чакыралар име, мәхәббәтләрен аңлата иделәрме?
Булды инде теге хатлар язулар бар инде, нәрсәдер, телефонга нәрсәләр язулар бар иде. Төрлечә нәрсәдер машинага чәчәкләр кыстырып калдырулар бар инде, төрлесе дә. Миңа хәзер аны сөйләп утыру килешми. Нәрсә дип әйтәсем килә? Мин болай дип уйлыйм. Менә актер кешенең менә шундый бер яшьлеге булырга тиеш, шулай бит, бигрәк тә инде яшь вакытта артистны аны яратырга тиеш. Аның ниндидер менә шулай тамашачылары булырга тиеш инде. Үзен дип әйтмим, иҗатын ниме теге иҗатын менә ниндидер үз тамашачысы булырга тиеш яшь артистның, мин шулай дип уйлыйм. Ул үзе гадәти күренеш, табигый күренеш. Һәм яшь вакытта мин уйлыйм, менә һәрбер артистның нинди дә булса шулай иттереп иҗатын яратучы ниндидер үзенең публикасы булырга тиеш. Чөнки һәрбер буынның бар ул үзенең тамашачысы. Без мәсәлән, менә без курсыбыз белән килдек. Безнең үз тамашачыбыз барлыкка килде, яшь тамашачы. Без эшли башладык, алар театрга йөри башладылар. Безгә кадәр Радик Бариев, Илтизар Мөхәммәтгалиевлар курсы иде. Алар килделәр, ничә 10 кеше. Аларның үз тамашачысы иде. Аларга кадәр, мәсәлән, Әсхәт Абый Хисмәтовлар, аларга кадәр Рауля Абышарафиевлар, һәрбер буынның, Рамил Төхвәтуллиннар, һәрбер буынның үз тамашачысы. Менә бездән соң тагын бер буын килер, аларның үз тамашачысы булыр. Менә яшьләрнең, егетләрнең, кызларның бездән соң килгән. Бу гадәти күренеш, ул булырга тиеш. Менә без һәм һәр буын шул үз тамашачысы белән ул бер юл белән баралар гомер буе. Менә өлкән буынга, мәсәлән, Бабайлар чуагы спектакленә аларның үз тамашачылары йөрийме? Анда да өлкән буын инде. Безгә менә безнең буындагы яшьләр ниләр йөри? Яшьләр урта буын дип әйтимме? Менә шул ул артист өчен ул менә аның үз тамашачысы булу, ул да бәхет бит. Менә бәхет. Димәк, синең эшләвең юкка түгел. Хезмәтебез безнең җиңел түгел, менә йокысыз төннәр алар барсы да бушка түгел дигән сүз. Ул бит дулкынланасың. Без үзебез генә беләбез күпме хезмәт түккәнебезне. Үзебез генә беләбез барсыдан ничек булганны. Шуңа күрә тамашачы сиңа рәхмәт сүз әйтүе, ничектер син белән соклануы, әлбәттә рәхәт. Әлбәттә син бушка эшләмим дип уйлыйсың. Менә шул. Менә бүген көндә Камал театрында барган кайсы 3 спектакльне син һәр кеше карарга тиеш дип аерып әйтер идең? Мин аермас идем, мин болай дип әйтерим. Менә театрда барган һәрбер спектакльне тамашачы караса, ул үзе өчен шул 3 спектакльне үзе аерып алсын. Чөнки һәрбер кеше үзе өчен инде гыйбрәт таба, шулай бит һәрбер эштә, һәрбер спектакльдә үзе өчен бер гыйбрәт алсын, үзенә күңеленә хуш килгән әсәрне сайлап алсын. Сайлап алыр өчен бөтен спектакльләрне карап чыкса, ул әйбәт менә. Килеп, ул үзе сайлап алыр яраткан спектаклен, ничектер аны байыткан спектаклен. Минем үземнең яраткан спектакльләрем бар. Мин инде үземнең спектакльләремне нәрсә дип әйтәсем килә, без һәрберебез кайсы спектакльдә уйныйбыз, без аларның бөтенсен яратабыз. Чөнки аннан башка булуы да мөмкин түгел. Ул синең балаң кебек, шулай бит, ул синең эшләгән эшең, ул сиңа бик кадерле. Синең белән күпме юл үтәсең, күпме борчыласың, дулкынланасың, эшлисең. Алар һәрберсе кадерле, ләкин менә чыннан да безнең театрыбызда көчле спектакльләр. Мин, мәсәлән, киңәш итәр идем безнең Мәңгелек буран спектаклен карарга Шыңгыз Айтматов буенча режиссер Илгиз Зәйниев. Аннан соң Дон Жуан режиссеры Фәрит Бикчәнтәев. Һәм менә Тормышмы бу спектакль Газиз Сакый буенча режиссеры Айдар Заппаров. Тагын. Һәм башкалар. Менә, ләкин шуны әйтәсем килә. Тамашачы үзе килеп, үзенә
көңіліне хуш келген спектакльні өзі сайлап алсын еді. Эмил, менә күңел төшенкелеге синең өчен хас әйберме? Әйе, көңіл төшенкелеге миндә була, чөнки хәзер алайык түгел. Хәзер мин ничектер өйрәндем, мин аны җиңәргә өйрәндем. Элек мин күңел төшенкелекләре буладыр, чыннан да мин теге ел фасылына карап ул күзләрен инде теге ниндер бер аңлашылмаган инде тойгылар, теге ниндер менә беренче эшлисе килми торган чаклар буладыр. Шундый вакытлар була. Белмим, бушанып каласыңмы, ләкин бу сыр түгел, шуңа күрә күңел төшенкелеге була, белмим, иҗат кешесенә хас нәрсә микән ул. Ләкин мин була әйттем, мин намазлар укырга өйрәнгәч, мин күп нәрсәне аңладым, менә динне өйрәнә башлагач. Күп кенә нәрсәләр миңа хәзер шундый теге юк кына пүчтәк кенә булып күренә. Нәрсә дип әйтәсем килә, күңел төшенкелеге булмас өчен үз-үзеңне өйрәнергә кирәк, моның белән көрәшергә кирәк, алга таба барырга кирәк, тырышырга кирәк, нәрсәдә дә булса тынычлык, гармония эзләргә кирәк үзеңә нәрсәдә булса. Күп кеше менә дин юлына басып, диннән таба, шуңа күрә күңел төшенкелекләре хәзер алайык түгел, дөресен әйткәндә, эш пошулар теге була, ләкин алайык түгел. Бәлки өйләнгәч күңел башлангандыр. Белмим шул. Бәлки шулайдыр. Әйе. Өйләнгәч кенә дип әйтмим, һәр өйләнгәч бигрәк рәхәт инде, Аллаһка шөкер. Бәлки өйләнгәнчегә кадәр дә булгандыр. Мин ниндидер менә шундый минем бер периодым, бер этабым булып алды, тормышта бер шундый бер ара булып алды. Мин анда чиктер менә тынычландым, үз-үзем белән теге үз-үземне тотырга өйрәндем, үз-үземне өйрәндем инде. Менә шул миңа ярдәм иткәндер. Төшенкелеккә бирелмәгез, зинһар, менә ничектер оптимист булырга тырышыгыз. Тормыштан ям табырга тырышыгыз. Менә шул. Утырып җылаган чакларың буламы? Юк, инде утырып җылаган чакларым. Утырып мин булай хәтерләмим. Бәлки хәзер юк, яшүсмер вакытта бәлки булгандыр. Хәзер инде утырып җылаган чакларым. Була авыр кичергән чаклар була, күзгә яшьләр килгән чаклар була, ләкин теге бөтен дөньяңны унутып җылап утырулар ничектер килешми, һәр ничектер үзең тотарга өйрәнергә кирәк. Сабырлыкка өйрәнергә кирәк, көчле булырга өйрәнергә кирәк. Менә шул. Эмил, бүгенгә соңгы соравым. Актер булмасаң, нинди юлны сайлар идең? Нинди юлны сайлар идем? Белмим шул, мин теге менә башлангыч сыйныфларда укыганда мәктәптә хыялландым, пожарник булырга, хоккеист булырга да хыялландым мин. Аннан соң ничектер шул мәктәп елларында төрле ярышларда катнашып, фестивальләрдә йөреп, театраль фестиваль, вокал буенча. Аннан соң инде шул дөресен әйткәндә, мин бит менә актер булырга хыялламаган идем. Ничектер шулай килеп чыкты инде, менә үзем йөри торгач, ничектер тормыш мине шул юлга бастырды. Мәктәпне менә бетердем дә, булай борылып каларадым. Әйтәм, фестивальләрдә күп йөргәнмен, КВНнарда катнашканмын. Әти-әни дә әйтә, ничә вагына килеп чыга синең улым диделәр дә, бүтәне булмас инде синнән, әйдә шул артист булып кара диделәр. Менә шулай мин актерлык һөнәрен сайладым. Әгәр дә актер булмаган булсам, кем булыр идем икән? Белмим, бәлки берәр географтыр берәр. Белмим, бәлки археологтыр. Менә мин ничектер яратам тарихны, географияларны яратадыр. Ничектер сәяхәт итү, эзләнү, казыну. Менә шундый шөгыльләрне яратадыр. Дип утырган булам инде мин хәзер, ләкин ул вакытта укырга, алай укырга мөмкинчелек юк иде. Ниндидер шундый авыр чорлар, 90-нчы еллар.
Ләкин менә профессия мине үзе теге сайлап алды, шул юлга бастырды. Һәм синең үкенечләрең Менә кем генә булмасам да, иң мөһиме шуны сиңа рәхәт булып, шуннан син шул юлны сайлап, шуңа рәхмәт әйтеп, Аллаһ Тәгаләгә менә бүтән хезмәтеңне шуңа куеп, шул эшкә хезмәткә тырышып, ничектер ул яратмасаң да шул һөнәрне синнән әйбәт килеп чыга икән, яратырга өйрәнеп, үзеңә хыянәт итмичә генә эшләргә кирәк, шул юлны сайлап, шул юл белән барырга курыкмыйча. Менә әгәр дә кеше юлын сайлый икән, бер нәрсәдән дә курыкмыйча, шул юлдан барырга кирәк һәм иң яхшы булып, иң менә шушы эштә, шушы һөнәреңдә иң яхшы, иң зур дәрәҗәгә җитәргә кирәк, омтылырга шуңа кирәк. Шуңа күрә кайбер вакытта кеше менә ниндидер һөнәрне сайлый, ниндидер һөнәр белән мауга теге үзе бик яратып, бетермәянең бик әйбәт килеп чыга. Менә шунда ул шул һөнәргә карата мәхәббәтен дә тапса, шул һөнәрне үзенә якын итсә, ул бәхетле булырга мөмкин менә. Шул эшен яратып, шул эшен башкарса, беренче булырга омтылса, һәр вакытта шул эштә, ул бәхетле булырга мөмкин менә шул. Эмиль, ихлас җавапларыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Алда безне тагы да матур очрашулар көтсен. Алла бирсә, Алла бирсә. Киләсе очрашуларга кадәр. Киләсе очрашуларга кадәр. Мин сезгә нәрсә дип әйтәсем килә, тапшырыгыз озын гомерле булсын. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Һәм инде үзебезнең тамашачыларыбызга нәрсә дип әйтәсем килә, бәхетле булыгыз. Иң мөһиме күңел тынычлыгы булсын. Инде күңел тынычлыгы булса, барысы да була. Күңел тыныч булсын, сәламәт булыйк. Мин сезгә сәламәтлек телим. Бик зур рәхмәт.